Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба койбір темалар турында. Фотоға төшер өчен мажар эзләп йорт түбәләренә менеп йөриләр. Монда яшүсмерләр белән ничек көрәшергә? Лилия Гатина ачыклады. Бүйік жеңүнең 75 еллыгы уңайыннан 75 мең. Ветераннарга финанс ярдәме әзерлиләр. Баланың өлкән абый апасы укыган мәктәпкә дә барырга ярый. Тиздән 1нче сыйныфка гаризалар кабул итәчәкләр. Нинди үзгәрешләр бар? Яшүсмерләр ачык түбәләрдә йөрүен дәвам итә. Социаль шелтәрләрдә 17 катлы йортның түбәсеннән аздан гына егылмый калган яшь кыз турында видео пәйда булды. Бу хәл кәрәзле телефон камерасына төшерелгән язма интернетта таралды. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. Кадрларда яшь кызның йорт түбәсендә биеп, аз гына егылмый калуын күрәбез. Бу хәл 38-14 йортында төшерелгән. Күп катлы йорт узган ел файдалануга тапшырылды. Фатирларның күбесенә әлегә күчмәгәннәр. Я считаю, опасно. Выход, мало ли кто ходит. Жильцам надо, это вопрос, наверное, как надо решать. Видео интернетта тарала башлагач, Татарстан Республикасы прокуратурасы тикшерү башлады. По данному факту прокуратура Набережных Челнов провела проверку. В ходе надзорных мероприятий выяснилось, что девушки проникли на крышу многоквартирного дома, получив ключ от неустановленного лица. Между тем, доступ посторонних лиц на крышу здания запрещен жилищным законодательством. В связи с этим надзорное ведомство внесло в адрес управляющей компании «Дом и Ко» представление, обязав устранить нарушение закона. Без урынга чыгып 38-14 йортының түбәсенә эләгү мөмкин булмавына инандык. Әмма әлеге күп катлы йорт янындагы 38-15 йортының түбәсенә теләгән һәр кеше эләгә ала. Идарә итү компаниясында бу проблема турында безнең төшерү төркеменнән белделәр. Шул ук вакытта күп фатирлы йортларны көн саен әйләнеп чыгабыз дип ышандырдылар. Түбәгә керү юлын якын арада ябарга сүз бирделәр. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Һәр ветеранга 75 мең сум, тыл хезмәтчәннәренә 50 мең сум түләнәчәк. Бу карар бүйек җиңүнең 75 еллыгы уңаеннан кабул ителде. Әлеге хакта Рәсәй президенты Владимир Путин белдерде. Ветераннар һәм иҗтимагый патриотик берләшмәләр вәкилләре белән очрашуда бүйек ватан сугышында җиңү еллыгына гадәттә бер тапкыр бирелә торган түләүләр ветераннарга 10 мең сум һәм тыл хезмәтчәннәренә 5 мең сум тәшкил итә, диде ил башлыгы. Акча федераль бюджеттан түләнәчәк, түләүләр ветераннарга һәм тыл хезмәтчәннәренә 2020 елның май пенсиясе белән бергә киләчәк. Моның өчен аларга бер кайда мөрәҗәгать итәргә дә, гаризалар язарга да кирәкми. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 513131 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Тиздә мәктәпләрдә 1нче сыйныфка укырга керү өчен гаризалар кабул итү башлана. Быелдан ата-аналар балаларын теркәлгән яшәү урыны буенча гына түгел, теләгән мәктәпләргә дә бирә алачак. Шулай ук өлкән балалары укыган белем бирү учреждениеләренә дә өстенлек биреләчәк. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 1нче сыйныфка гаризаларны 1 февральдән кабул итә башлыйлар. Бу эш сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Гаризаларны 1нче чиратта территориаль белем бирү учреждениесенә беркетелгән ата-аналар бирә алачак. Калган балаларны кабул итү бераз соңрак 1нче июльдән башланачак. Быелдан сайлап алынган мәктәптә баланың өлкән абый апасы укыган очракта мондый балага өстенлек бирелә. Баланың белеме җитми дип мәгариф учреждениеләре аны кабул итүдән баш тартырга тиеш түгел. Махсус юнәлешле мәктәпләрдә балаларның белемнәрен тикшерү өчен тест уздырырга мөмкиннәр. Гадиләрендә балалага туры килә торган программаны сайлар өчен аралашуда җитә дип аңлаттылар республиканың мәгариф һәм фән министрлыгында. Гүзәл Гатинаның улы Мулланур Вахитов исемендәге 2нче гимназиядә белем ала. Кызым да шунда укыса, бик уңайлы булыр иде, ди ул. Чөнки мәктәпнең тарихы бар, беренчедән. Икенчедән, укыту системасы, дисциплина югары дәрәҗәдә тора мәктәптә. Интернет аша карасаң да мәктәп турында әйтелгән сүзләр бик дәрәҗәле. Законнар бар кеше өчен дә бер, ди Мулланур Вахитов исемендәге 2нче гимназия директоры Айдар Гарифуллин. Әлеге белем бирү учреждениесенә кабул итү гомуми кагыйдәләр буенча башкарыла. Быелгы уку елында безнең гимназияга балаларны кабул итү дәүләттән нинди законнар кабул ителгән, шушы законнар нигезендә кабул ителәчәк.
Уку йортында буш урыннар булмаган очракта баланы мәктәпкә кабул итмәскә дә мөмкиннәр. Ата-аналарга мәктәпләрдә урыннар турында мәгълүматны алдан ук ачыклау яхшырак булыр. Алена Фазылова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Ленар Султанов, Яңалыклар. Казан халыкара аэропортын бизеүдә чолылар да катнаша ала. Бу хакта аэропортның матбугат хезмәте хәбәр итә. Шулай итеп, Тукай исемен йөрткән аэропортны бизәүнең берничә вариантын эшләгәннәр. Тукай музасы, көмеш җеп, Тукай яктысы, карлыгач артыннан бар һәм Тукай юлы. Ошаган вариант өчен тавышны дәүләт хезмәтләре порталында халык сораштырулары бүлегендә бирергә мөмкин. Концепцияның ахыргы варианты тавыш бирү нәтиҗәләрен исәпкә алып әзерләнәчәк. Тамашачы катнашучы да артист. Халыклар дуслыгы йортында Крешин халкының Нардуган бәйрәме гөрләп үтте. Ул яңа кояш дигәнне аңлата. Борынгыдан килгән төрки халыклар бәйрәме Крешиннәрдә сакланып калган. Чара Чаллы Крешиннәр җәмгыяте һәм кәрендәшләр Крешин фольклор ансамбле тарафыннан оештырылды. Бәйрәмдә Эльвина Андрова да булды. Тулы зал, күтәренке кәйеф. Бәйрәмдә төрле төбәкләрдә туып үскән һәм Чаллыда гомер итүче Крешин халкы халыклар дуслыгы йортында гореф-гадәтләрен искә төшереп бик күңелле ял итте. Сәхнәдә Минзәләдән килгән туганайлар ансамбле чыгыш ясады. Бәйрәм ел саен уза. Менә әйтеп киткәндәй, 28нче тапкыр бу ел уздырыла. Шуңа күрә монда бар инде 28нче тапкыр килүче кешеләрдә, беренче тапкыр килүче кешеләрдә гореф-гадәтләрен онытмыйча шушы чараларда катнашканнары өчен аларга зур рәхмәт әйтәсе килә. 3 сәгатьлек тамашаның алып баручысы Татарстанның халык артисты Виталий Агапов. Гади концерт оештырасы килми, кунаклар белән танышып, бергәләшеп уйнап, җырлап, биеп ял итәсе килә ди Виталий. Бу кирәк кенә түгел, ул булырга тиеш. Ул Крешиннәрнең генә түгел, менә Сабан туй шикелле, татар халкының да әйтик Масленица кебек рус халкының да башка бәйрәмнәре, башкорт халкының бәйрәмнәре сакланырга тиеш. Һәм инде әлбәттә ул киләсәк bunlarга җитәргә тиеш, барып җитәргә тиеш. Тамашачылар төрле конкурсларда катнашты. Крешин җырларын, биюләрен, телен һәм йолаларын белүдә ярыштылар. Крешин пилмәне ясау буенча бәйгедә үтте. Бәйрәм килгән һәркемгә күтәренке кәеф бүләк итте. Эльвина Андрова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Центр восстановительной медицины. Восстановление после замены суставов, травм, инсульта. Прием невролога, ортопеда, логопеда. Телефон в Челнах 78 09 35. Нина Усатова, Александр Панкратов, Черный и другие. Народный юмор и любимые артисты. 25 января. Искрометная комедия «Любовь не картошка».